ТНВ телеканалының алып барушысы Шаян ТВ каналының дубляж студиясы жетекшісі қызметтәшіміз Роза Әдетуллина. Роза, сәлем, хош келдің. Исәнмісіз, Сәлемлейбіз. Татар сөзі Халықара нәфис сөз бәйгесінің гала концерті да якынлаша. Тек нәтижелер ясалғаншы, ең башы нешік башланып кетті. Ғымен сайлау алу турлары нешік узды. Чөнки быйыл телевизион бәйге дип үтті. Әйе, дұрыстен де сұраулар бек көп, шүкір, әлгі бәйгінің оқырына яқынлашабыз, енді нәтижелер де енді тизден белгілі болашақ. Әлгі бәйге Татарстан рейсі қаршындағы татар тілін, һәм Татарстан Республикасында ешеуші халықлар вәкиллерінің туған тіллерін сақлау, үстіру мәселесі комиссиясы ярдәмі белән үткәрелә. Комиссия бұл өлкәдә бик зур эш алып бара телебезне саклауда, һәм менә татар сүзе бәйгесе ул моңа дәлил булып тора. Дөрестән дә менә монда килгән гаризалар шок катыра. Олар бик көп. Біз 31 октябрьға қадар оларны қабул иттік. Әмме моңа да қарамастан 31 октябрьдан соң гаризалар келуін дәвам итте. Һәм инде олар Аларны нишләде? Оларны без санамадык. Нигезләмә буенча без оларны 31 октябрьға қадар қабул итәбез. Һәм инде оннан соң килгән гаризаларны инде бәлки киләсе елга калдырырбыз, карарбыз инде шунда. Әмма менә булар белән бергә санасаң, гомумән алганда әлеге бәйгегә 4000-гә якын гариза килде. Телевизион булгач битинен географиясы да орта. Менә койлардан менә шок катырыш. Карале, монда да бар икән безнең татарлар дип утырган җирләр булдымы? Әлбәттә булды. Беларусь Республикасыннан, Казакъстаннан, Үзбәкстаннан, аннан соң Төркиядән безгә кичкенә балалар шигырьләр укып җибәрделәр. Беләсезме, дөресен әйткәндә менә 3200 гариза кабул иттек, һәм шунсын уйласак, һәр бер гариза да беренче урынга лаек. Дөресен әйткәндә кара бетереп эшкәртеп өлгерергә кирәк. Ничек кенә сайладыгыз соң, нинди таләпләр куелган иде? Таләпләр, дөресен әйткәндә, шундый каты таләпләр юк иде, әйме? Иң мөһиме, матур итеп татарча шигырь укырга, яисә әсәрне яттан сөйләргә, яисә инде анда безнең үзем язган шигырь, үзем язган әсәр номинацияларында катнашырга, шуларны укып җибәргә һәм безгә видео җибәрәсе иде. Һәм тамашачылар бик тегетелә, бик ашкынып, аларны безгә җибәрделәр. Аннан соң инде безгә хатлар да алышабыз, безнең махсус почтабыз да бар. Һәм шунысын әйтергә кирәк, менә безнең бит максат нинди иде? Ул татар телебезне, татар мирасыбызны пропагандалау, татар язучыларына кызыксыну уяту. Һәм миңа калса без үз эшебезне булдырдык, максатларыбызга ирештек. Сыйфат, сөйләм сыйфаты ничегрәк? Сөйләм сыйфаты менә безнең үзең алып баручы буларак, җитәкче буларак бик яхшы аңларга тиеш әлеге мәсьәләне. Мин татар сүзе бәйгесендә оештыру комитеты җитәкчесе, әмма безнең жюри әгъзалары үзегез беләсез инде татар теле дип милләт өчен җан атып йөрүче кешеләр, Луар апа Шакирҗан, Разил Абыйвалиев, Рамил Төхвәтуллин, инде күп Гүзәл Сәгыйтова, алар Искәндәр Гыйләҗев, инде алар бик күп, Рыкайла Абыйзайдулла. Алар менә Луар апа сүзләренчә инде утырышта отырганда, менә кайбер балалар камил сөйләшә татар телендә, әйме, сүзләрендә, бөтен авызларында чыгарып. Кайберәүләрнең әлбәттә кимчелекләре була. Әмма менә бу конкурс аркылы бәлки ул кимчелекләрен төзәтерләр дә алар. Бу бит инде безнең телевизион конкурс, һәм безнең шуның нигезләмәдә шундый шарт бар иде. Без җиңүчеләрне Яңа Гасыр телеканалына чакырып, алар белән аерым тапшыру төшерәчәкбез дип. Димәк, аларны Казанда гына түгел, Татарстанда гына түгел, бөтен дөньяда да күрәчәкләр. Менә җиңүчеләрне bütün tamaşaçılarımız da күрәчәк алар. Монсы аерым тапшыру булып чыгачак. Шулай да менә әле бит катнашкан кешеләрне сез күрсәтеп тә бардыгыз Шаян телеканалында. Менә шушы 3200 кеше бөтенесе күрсәтелдеме? Яки анда да ниндидер бер сайлау бар иде? Юк, әнда беләсезме, сайлау да булмады. Менә килеп торалар, без шуны алабыз әйтә, шуны алабыз дип. Ошаганнарын да түгел, чөнки анда бөтенесе дә шәп сөйләде, дөресен әйткәндә. Барысын да мактарлар. Гала концертта җиңүчеләр дә чыгыш ясаячакмы? Менә тиздән 28 март көнне Казанда инде бөтен җиңүчеләрнең дә исемнәре билгеле булачак. Һәм инде ансын менә бөтен кеше чыгыш ясаячакмы, юкмы, ансын инде сер булып калсын әле. Билгеле булгач, алар белән аерым тапшыру эшләнәчәк, булар барысы да аңлашылды. Киләчәге ничек булачак әлеге бәйгенең? Киләчәге өметле дип беләм, һәм аның дәвамы булачак дип ышанам. Видео язмалар да бар бит әле, соңрак килгәннәре. Әгәр дә ки алар инде катнашырга телиләр икән, безгә яңадан хәбәр биреп катнашабыз. Әмма ләкин конкурсның
келесі елға бұл әлі қошан болашақ белгілі түгел, шуңа көре бүтін нәрсені Яңа ғасыр телерадио компаниясынан қора барсынlar. Рахмет. Ғымен алғанда, ол бит конкурс татар сөзі, ол бит бәйге, бәйге генә түгел ол татар кішісін тәрбиялей тұрған бәйге. Шуңа күрә катнашырга теләк белдерүчеләрнең бар икән катнашырга теләкләре, әлбәттә катнашсыннар, рәхәтләнеп. Менә бер үпкән бар әле, нишләп менә безне катнаштырмыйлар? Шул турыда сорау күтәрдегезме? Юк. Яңа ғасыр телерадио компаниясында эшләүче кешеләр катнаша алмый. Кызганыч, әмма шулай. Нигезләмәдә шулай язылган. Шуңа күрә менә Яңа ғасыр телерадио компаниясында эшләүче кешеләр һәм аларның балалары катнаша алмый. Ник дигәндә, гадел булсын өчен. Гаделлек. Чөнки бит профессионаллар да катнаша әлеге ярышта. Профессионаллар катнаша, профессионаллар өчен аерым номинация. Сез безнең кадерле Яңа ғасыр телерадио компаниясының хезмәткәрләре. Кадерле хезмәткәрләр. Нинди сюрпризы бар әлеге бәйгенең быел? Сюрпризлар бик күп, һәм берсе инде без әлеге бәйгегә махсус җыр яздырабыз, һәм ул татар сүзенең шундый Гомумән алганда, бәлки милләтнең бер шундый гимнына әвереләчәк. Амин, Брук. Роза қонаққа келіп бүтінсінде бәйнә-бәйнә аңлатқан үшін рәхмәт яусын. Ішіңде оңышлар тілеп қалабыз. Рәхмәт яусын. Рәхмәт, сезгә бергәнегез өчен рәхмәт. Меңләгән кеше үз гомерендә бик күп